30 апрель көнне районга эшлекле сәфәр белән Россия Федерациясе Федераль дәүләт думасы депутаты Рифат Шәйхутдинов килде. Рифат Габдулхак район хакимиятенең утырыш залында район депутатлары, авыл советы авыл биләмәләре башлыклары, учреждение, предприятие, партия оешмалары җитәкчеләре, ветераннары белән очрашты. Күрүебезчә, районыбыз елдан-ел матурлана, төзекләнә. Монда әлбәттә милли проектларның уңышлы тормышка ашыруда зур роль уйный. Мисал өчен, соңгы вакытта мәдәният милли проектын тормышка ашыру кысаларында Ябалак авылында 300 урынга исәпләнгән авыл мәдәният йорты. Демография милли проекты кысаларында Ырсай авылында 50 урынга исәпләнгән яңа заманча балалар бакчасы сафка бастырылды. Рифат Габдулхак даими рәвештә ил эшләренең проблемаларын хәл итү буенча шәхси кабул итүләр оештыра. Һәрбер сорауга минутында җавап бирергә тырыша. Депутатның районга килүенең төп сәбәбе Дәүләт думасының 7нче чакырылышы дәвамында үз округында башкарылган эшчәнлегенә тулы анализ ясау һәм киләчәк планнар белән таныштыру булды. Много за эти 5 лет было сделано. Вообще удивительно, так быстро пролетели 5 лет этого созыва. Обычно раз в год я публиковал отчеты о своей деятельности. Наверное, многие видели, все видели такого рода отчеты. Распространяем. В этом году мы его сделали тоже таким уже, как подведение итогов всего созыва. Что работа депутата состоит из 3 больших направлений. То есть это законодательная работа в Государственной Думе, это работа с бюджетом республики и федеральным бюджетом. И третье – это работа, соответственно, в муниципальных образованиях с приемом граждан, сельскими поселениями, решение наболевших местных проблем. Шулай ук депутат залда утыручыларның кызыксындырган сорауларына җавап бирде. Очрашу Рифат Габдулхак җирле үзидарә көне уңайыннан бер төркем алдыңларга рәхмәт хатлары тапшыру белән тәмамланды. Айгөл Муллаганова, Илеш телерадиокомпаниясе.